Сәлем шаян тек тұрмас һәм һәр вакыт кызыксыны шан дусларым. Кулларыгыз эшкә тотынырга әзерме? Алайса тизрәк кушылыгыз, бергәләшеп башлап җибәрик. Соннарны күңелле итеп өйрәнүне дәвам итәбез. Һәм чираттагы саныбыз мәктәп укучыларының иң яраткан саны 5ле. Баштан 5лене кисеп алабыз. Бишледән без нинди хайванны ясаячакбыз? Мин иң акыллы кошны, ябалакны ясарга тәкъдим итәм. Моның өчен мин алдан ук аның канатларын, күзләрен, тәпиләрен, томшыгын һәм әлбәттә күзлекләрен кисеп алдым. Шулай ук безгә җилем яисә ике яклы скотч кирәк булачак. Буларның барысын да ябыштыра башлыйбыз. Өскә аның матур күзлекләрен урнаштырабыз. Эшкә күзләрен ябыштырып куябыз. Һәм томшагын ябыштырып куябыз. Аска тәпиләрен ябыштырып куябыз. Аларны без арткы яктан ябыштырабыз. Ике якка канатларны ябыштырып куябыз. Безнең ябалак әзер. Дуслар, сез дә һичшиксез мондый бишлеләрне ясап карагыз һәм Instagramга Шаян кул эшләре хэштегы белән чыгарыгыз. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.